Урамда ук йөртеп намаз карап килдек. Гает намазын оныгым да алып килдем инде менә бергә. Оныгым минем белән намаз укый, Казанда да йөри намазга әкрен генә, әрен әкрен генә шулай иттереп. Перчатка да, маска да алдык. Быел корбан юк, бүтән елларда корбан чала идем. Иң зур шатлыклы бәйрәм көтеп алабыз. Үз намазлыгың, перчатка, битлек белән. Гает намазына килүчеләргә быел таләп шундый. Казанда яшәүче Кәрим бабасы белән Кариев урамындагы яңа мәчетнең бакчасында җәелгән келәмнәр өстендә урын ала. Башка мөселманнар да мәчет ишеге янындагы әрҗәгә сәдакаларын салып, эчкә үтмичә, урамга көйләнгән намаз уку урынына бара. Рушан хәзрәт Сәлахов бәйрәм вәгазьләрен җиткерә, чиратта, гает намазы. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, ар-рахманир-рахим. Гаеткә килүчеләрнең күпчелеге яшьләр, араларында үсмерләр, кечкенә балалар шактый. Дини бәйрәмнәрнең, йолаларның тәртибен яшьтән белү зарур дип саный Нурлатлы Камил ага. Әлеге мәчетнең нигезе салынган көннән башлап бирегә үз көчен куйганнардан ул. Элегрәк гаеткә корбан чалуны һәрдаим башкардык, хәзер бу эшне яшьләргә тапшырдык, ди ул. Шулай да ярдәм сорап килгәннәрне кире бормый аксакал. Корбан бәйрәменең хәлебездән килгән кадәре кеше корбан чала инде ул. И без дә бәйрәм ясыйбыз инде, бәйрәм, Аллага шөкер, безнең өчен мөселманның чын бәйрәме. Әлхәмдүлилләһ раббил галәмин, чын бәйрәме. Кешеләргә чалам, чалам, чакырып салыр, чалам мин аларга укып, намазларын укып, барысын да Аллаһы Тәгаләгә тапшырам. Ибраһим галәйһиссәламнең корбанын кабул иттең, Аллам, дим. Бу бәндәңнең дә корбанын кабул ит инде дип, шулай укып чалам. Саф һавада укылган гает намазыннан соң нурлатлылар бәйрәмне өйләрендә дәвам итәргә ашыкты.